Hürmetli Eduard Anvarovich, Kulatkılılar, gaziz millettaşlar. Bugün Tatarның sүйікli, бик уңган булган улы Эдуард Анвар улының туган көне. Без Бүтін Дүния Татар Конгрессында бу бийик шәхеснең туган көнен билгеләп үтүне үзебезнең бурычыбыз дип саныйбыз, чөнки андый шәхесләр бик сирәк. Бүтін булган тормышын, үзенең булган мөлкәтен, үзенең гомер буена туплап килгән асыл сыйфатларын халкыбызга, милләтебезгә хезмәт итүгә куйган шәхесләр. Алар безгә бик кадерле, бик якын. Шөкер, халкыбыз яңа гасырда, яңа тарихта үзенең бик ерак гасырлардан килгән асыл сыйфатларын яңадан тыргызып бара. Менә шушы эшләрне башкаруда башлап йөрүчеләр, алдан әйдәп баручылар сафында Эдуард Анвар улын атар идем. Ул инде менә ничә еллар Бүтін Дүния Татар Конгрессында Татарстан белән бергә, чит төбәкләрдәге милләттәшләребезнең бик уңган егетләре, кызлары белән бергә кулга-кул тотышып татар дөньясын кыралар. Бу безгә әлбәттә бик зур горурлык хисләре тудыра. Biz киләчәктә дә шундый бердәмлек күрсәтсәк, киләчәктә дә шулай халкыбызга хезмәт итүне тормышыбызның мәгънәсе итеп карасак, ул киләчәктә безнең уңышларыбыз тагын да зуррак булыр. Татарстан Эдуард Анварович кебек уллары белән горурлана, һәм без киләчәктә дә шулай бергә булып, бердәм булып, әле бик матур тормышны кырып яшәрбез дип уйлыйм. Киләчәктә очрашулар насип булсын. Быел безнең алдыбызда торган иң зур бурычларның берсе Иске Кулатка җирендә бөтен Россия авыл сабан туен уздыру. Анда Ульян өлкәсенең губернаторы белән Татарстанның президентының катнашуы көтелүе бу чараны тагын да киңәйтә, аны зур масштаблы чарага әйләндерә. Инде шушы чараны башкарып чыгу ул безнең барыбызның да уртак бурычыбыз, өстебезгә төшә. Беренче чиратта Эдуард Анвар улының аның теләге белән эшләнә торган эшләр булар. Бу зур чараны уздыруны үз өстенә алган Эдуард Анвар улы өчен әлбәттә бу бик зур җаваплылык һәм бик күркәм вазифа. Халкыбызга хезмәт итү шулай дәвам итә. Инде Иске Кулатка районында яшәүче милләттәшләребез, ул татар милләтенең бер асыл бер йөзек кашы булып милләт тормышына кирип кала. Әлбәттә бу вакыйга ул шушы төбәк өчен генә түгел, ил, дөнья, татар дөньясы өчендә бик күркәм эшләрнең берсе булачак. Сезгә киләчәктә уңышлар телибез. Эдуард Анваровичка Ходай исәнлек, саулык бирсен. Һәм әлбәттә аны үз халкыннан аерылмыйча, үз халкы белән бергә булуын гына телисе кала. Бергә булыйк, бердәм булыйк.